Аскын ере элек-электән аң белемгә ынтылган укымышлы халкы менән аерылып торган. Октябрь революция һәм граждандар һугышына тиклем был төбәк балалары 2 катлы иркен мәдрәсәлә белем алган. Халык мәчет кырында кел тоткан мәдрәсә. И халык укымышлы булган. Ну, электән кемнәр булганын хәтерләмәйм, әйтә алмыйм, но безнең авылга шул 1896 елны, по-моему, Күскил авылыннан Хөснияр хәзрәт килә. Хөснияр хәзрәт шулай килеп безгә ниләр, мәдрәсәләр салдыра инде, 2 катлы мәдрәсә була. Өфөлә 1919 елгы архив документтары арасында Солтанбәк мәктәбен төзү планы һаклана. Авылдаштар архитектор хезмәтенә күптән түгел юлыккан. Белем усагы иң тәүдә 4 еллык мәктәп булып асыла. Балаларга тәү башлап белемде мөгаллим Бәхретдин Гомәров бирә. Тәүәл бер буат элек мәктәптәге 4 сыйныфта 20ләп бала укый. 1935 елда авылда 2 катлы бина калкып сыга. Хугышка тиклем 7 еллык булып киткән мәктәпкә Күнгәк, Муллакай, Сураш, Үршәдә авылларыннан балалар йөреп белем ала. Бу мәктәпне бетерүемә 56 ел булып киткән, вакыт узган һәм 40 ел гомремне балалар укытуга багышладым. Үземнең сайлаган яшь вакытта сайлаган хезмәтемне бик яратып башкардым, балаларны яраттым. Аларны сын кеше итеп, туган илгә лаеклы хезмәтсәннәр булсыннар дип, бөтен тәрбияләү өчен бөтен көчемне салдым. Юбилей тантанаһында уку йортына нигез салучы педагогтар Солтанбәк мәктәбен төрле елларда итәкләп, гомерләрен балалар укытуга багышлаган укытучылар хөрмәтләп телгә алынды. 2004 елның һөйенесте көненә лә әйләнеп кайттылар. Ул сакта 9 еллык уку йорты урта мәктәпкә әйләнә. Мәктәп директоры Рәүдәт Насретдинов әле булһа ошо ниятте тормышка ашырырга ярдәм иткән авылдаштарына рәхмәтле. Безнең укучылар төрле ярышларда катнашып, Урал батырдар менә беренче урынны алдылар. Республика күләмендә төрле ярышларда катнашып, приз орыннары, район күләмендә тоже приз орыннары. Менә былтыр безнең бер укучыбыз даже Мәскәү каласына кадәр беренче урын Вернадский буенча алып кайтты. Зайнуллина Эмилия. Белем мең бәләнән коткарыр дигән бурынгылар. Был хүзләрнең хаклыгына сарага йыелган һәр кем янә бер инанды. Байрамда катнашучылар матур тәрбия һәм гыйлем биргән укытучыларына ихлас рәхмәт сүзләрен, яшь буынга изге теләкләрен yetkirdi. Бер буатлык юбилей Ямне Сарс елгаһы буендагы акланда Һавантуй менән тамамланды. Светлана Галиуллина, Дан Хамитов, Яңлыктар, Аскын районы.